Оешма жетекчелеге узып баручы елга нәтиже ясый, киләсе ел өчен бурычлар белән таныштыра. Татнефтедор автомобиль юллары идарәсенең Зәй филиалында хисап җыелышы узды. Әле кайчан гына юллар салуда катнашып махсус хәрби операциядә һәлак булган Михаил Музыченконы 1 минут тынлык белән искә алдылар. Аның әнисе Надежда Анатольевнага тантаналы төстә батырлык ордены таныклыгын тапшырдылар. Җыелышта район башлыгы Разиф Кәримов, Татнефтедор җәмгыяте директоры Рөстәм Гарифуллин, Зәй филиалы җитәкчесе Фидаил Хәернасов чыгыш ясады. Оешмада 100дән артык кеше хезмәт куя. Зәй юлчылары юлларны төзекләндерү буенча республикада билгеле урын тота. Җитәкчелек тә үз чыгышында шул сүзләрне ассызыклады. Я считаю, что грамотно выстроенные процессы, грамотно выстроенные производственные ресурсы, которые были необходимы для выполнения этих задач, они были правильно расставлены, правильно принято решение, именно оперативное решение, именно командное решение. То есть от себя лично огромные слова благодарности вашему коллективу за проделанную работу. Коллектив быелгы ремонт төзелеш сезонын уңышлы тәмамлый, киләсе елда эш күләмен тагын да арттыру планлаштырыла. Хисап җыелышы оешманың зур тырышлык куйган хезмәткәрләрен бүләкләү белән тәмамланды. Адилә Бөрханова, Денис Сипатов, Зәй хәбәрләре.